кең, матур майданға, күркәм табиғатлы сосна болуына, татар халқының милли бәйрәме, Сабан туйын бәйрәм итәргә жиналдык. Шул хөрмәттән сезне ихлас күңелдән Сабан туйы хезмәт кешесен данлау бәйрәме белән ихлас күңелдән котлыйм. Безнең халык үз туган төбәгенең изге җиренә баш ия, аны ямлы, данлы итеп күрү өчен бар көчен куя. Йортларыбызда һәрчак тынычлык һәм муллык булсын. Сабан туйлары имин узсын, яңадан да хезмәт үрләренә рухландырсын. Бәйрәм белән хөрмәтле райондашлар, кайткан кунаклар.